Қазан Кремлі шәһәребезнең һәм республикабызның иң төп тарихи урыннарының берсе. Ул 10-16 гасырларда салына һәм 2000 елда Татарстанда беренче булып ЮНЕСКО бөтен дөнья мирасы объектлары исемлегенә кертелә. Объектны ЮНЕСКО карамагына кертү тарихи корылманы гына саклап калу түгел дип белгечләр. Туристларны җәлеп итәргә булышкан. 2010 елларда монда елына 400 мең кеше килсә, узган ел 3 миллион ярымнан артык кунак булып киткән. Кремль бик матур, ул безгә бик ошый. Мәскәүдә дә, Санкт-Петербургта да булган бар. Карадык, үзебезнең татарныкы инде матур, милли, Сөембикә манарасы үзенә торган инде матур. Бу уникаль объектларны саклап калу, аларга туристларны җәлеп итү мәсьәләләре хакында КФУда фикер алыштылар. Императорлар залында 50дән артык белгеч җыела. 20 илдән мәдәният министрлары, ЮНЕСКО бөтен дөнья комитеты вәкилләре, мәдәни мирас объектлары җитәкчеләре килгән. Аларны видеолемтә аша Минтимер Шәймиев сәламләде һәм бездә мәдәни мирас объектларын торгызу эше ничек алып барылуы белән таныштырды. Меняя облик этих исторических городов, меняемся и мы сами. Становимся лучше, добрее и сплощеннее. И не случайно девизом Фонда Возрождения стали слова «от души для души». Татарстанда ЮНЕСКО исемлегенә 3 объект кертелгән. Казан Кремле, Болгар тарихи археология комплексы, Зөя утрау шәһәрчегендәге Успение соборы һәм монастырь. Мондый уникаль объектлар буенча республика илнең алдынгы төбәге булып санала. Аларны торгызу халыкларның үзенчәлеген буыннан-буынга тапшыру мөмкинлеге дә бирә, ди Фәрит Мөхәммәтшин. Найден хороший инструмент по межнациональному миру и согласию. То, о чем мы с вами говорим и чем занимаемся. Фундаментальными ценностями, позволяющему сохранить каждый народ, каждой традиции и много ценного, что накопилось у наших людей за все эти годы совместного проживания. Хәзер ЮНЕСКО карамагына КФУның астрономия обсерваториясын кертү юнәлешендә дә эшлиләр. Казан галимнәре 7 томлык мәгълүмат туплап, аны Парижда узучы утырышларда да тәкъдим иткәннәр. Объектның исемлеккә кертелү-кертелмәүе сентябрьдә билгеле булачак. Майда алар шушы оценканы бетерергә тиешләр һәм безгә җибәрергә. Калганы аннан соң сентябрьдә Саудовская Аравия, Риядта булырга тиеш менә шушы комитетның утырышы. Татарстанның ЮНЕСКО белән тәҗрибәсе чит ил кунаклары өчен дә аеруча кызыклы булды. Бу безнең өчен аеруча файдалы очрашу, чөнки бездә күп кенә мәдәни мирас объектлары җимерелеп бара. Бүтән як үзәк районнарда сизелә. Хәзер Татарстан тәҗрибәсе нигезендә без аларны саклап калырга тырышачакбыз. Казан форум халыкара икътисади җыены барышында фикер алышулар иртәгә дә дәвам итәчәк. Рүзәл Шарипов, Рәмзли Гарипов, Яңа гасыр каналы.